Dostlar, selam. Bigirek unğandayın özüm. Özüm halim, professor. Özüm bakşaşı. Mine bu almalarını da üst kollarım bilen üstürdüm bitmeyin. Tüfüm tüftü deyip duram. Dostlar, mine hazır indi aprel ayı mı? Almalar 50 güne ağaçtan üzüp algan gibi şimdi şırdap tura. Alma kaylarım bilem. Dostlar, men bit Halilович, yer yüzündeki bütün hayvan üsümliklerinin tillerini anlayayım. Onlar bilen söyleşe alam. Birazcık gitse, men alma ağaçlarım bilen de söyleşip yerim. Men sizge su sibermen, siz mena köp alma verirsiniz deyim. Dostlar, tağın hindi jemişlerini ağaçta östürüp bula. Bilesiz mi? Haydagiz bilmeseniz birge video qarab öyrənik. Alma, armut, слива, шия, абрикос, шефталу, эфлисон, мандарин, anar, инжир, mango, papaya. Dostum, bular barısı da jemişler. Olar ağaçta öse. Bizge tatlı jemiş bire turgan mınday ağaçlarını biz jemiş ağaçları dep atayбыз. Bizning bog'chalarda olma ağaç, armut, sliva, shiya ağaçlarini uchratirgan mumkin. Bu olma ağaç. Onun büyüklüğü 12 metrga jete. Olma ağaç гадәттә 60-70 yıl yaşay hem уңыш бирә. Әмма иң карт olma ağaçка 374 yaş. Ул Amerika Кушма Штатларының Манхэттен утравында үсә һәм хәзердә уңыш бирә икән. Olma ağacының җимеше тәмле һәм сусыл алма. Аның 7000-дән артык türе, сорты бар. Җирдәге барлык алма бакчаларын бергә җыйсак, алар биләгән мәйдан 5 миллион гектарга җитәр иде. Алмадан кайнатма, компот, alma suyu ясыйлар, как кыялар, киптереп куялар. Достым, бу груша яисә армут агачы. Бер агач 100 ел буе уңыш бирергә мөмкин. Армут бик сусыл һәм тәмле җимеш. Аннан кайнатма, компот ясыйлар, киптереп куялар. Тагын ул бик файдалы. Груша югары тән температурасын төшерә, тешнең эмален ныгыта, кәефне күтәрә. Армут агачыннан йорт җиһазлары, савыт-саба һәм музыка уен кораллары ясыйлар. Бу слива агачы. Аның җимеше слива яисә кара җимеш. Ул бик тәмле һәм баллы. Аннан кайнатма, компот, как ясыйлар, киптереп куялар. Слива ашказаны шәлнеген яхшырта, ашыйсы килү теләген арттыра, организмны ныгыта. Бу шия агачы. Аның җимеше шия. Ул сусыл, бераз гына эшкелтем һәм бик тәмле. Аннан кайнатма һәм компот ясыйлар. Шия канны чистарта, организмны зарарлы матдәләрдән арындыра, йөрәкне ныгыта, югары тән температурасын төшерергә ярдәм итә. Достым, җимешләр барысы да шундый тәмле һәм файдалы. Шулай бит? Тик җимеш бирә торган агачларны үстерү өчен күп урын кирәк. Әмма Америка Кушма Штатлары профессоры Сэм Ван Акен 40 җимеш бирә торган агач уйлап тапкан. Әйе, бер агачта бер юлы 40 төрле җимеш өлгерә. Алар арасында слива, шефталу, абрикос, нектарин һәм шиянең төрле сортлары бар. Язын бу үзенчәлекле агач хуш исле матур чәчәкләре, әҗәен һәм кызын татлы җимешләре белән куандыра. Dostlar,
искиткіш бит bu. Мен де бір ағаштан бірнеше жеміш үстіріп қарарға бұлдым әлі. Көз алдына келтіресіз ме? Ағаш біреугіне, жемішлері бармаққа жетмей қатты. 40 түрлі жеміш бір ағашта. Ярар, мен бақшаға шығып кірем. Білеміз. Yazның бір күні ел тұйдыра. Кеттім. Алмаларын алайым әлі.